Кичке 7-нче ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич. Хәзер булачак темалар хакында. Кытайдан Татарстанга 400-гә якын турист кайта алмый. Люди приходят некомпетентные к бизнесу. Гадәттән тыш хәл ни сәбәпле килеп чыга? Проблеманы Руслан Хусаинов өйрәнде. Проектларын президентка тәкъдим иттеләр. Эшмәкәрлек фабрикасыннан яшьләр нәрсәгә өйрәнеп чыга? Гөлназ Сейфетдинова күрде. Казанның коляскадагы баскетболчылар командасына яңа мөмкинлекләр эзлиләр. Күнегүләр ясыйбыз, 5 көнгә 5 тапкыр тренировкалар. Барс канатларының киләчәге нинди? Булар хакында Илдар Сафиуллин. Турфирманың авиакомпанияга җыелган бурычы аркасында Кытайда калган Татарстан туристлары Казанга иртәгә кайтырга мөмкин. Бүген әлеге мәгълүматны рейс көтүчеләрнең үзләренә җиткерәләр. Исегезгә төшерик, 160 кеше Татарстанга җомгадан бирле өйләренә оча алмый. Бүген Ростуризмда туристларны алып кайту алымнарында эзлиләр. Мәскәүдә ашыгыч рәвештә киңәшмә дә узды. Хәл турында Республика президенты Рөстәм Миннехановка хәбәр ителгән. Безгә билгеле булганча, ял итүчеләрнең бүген тагын яшәү урынын алыштыралар, ашата башлыйлар. Тулырак исә Руслан Хуснудинов. Чемоданнар җыелган, тик әлегә алар хыялларында гына өйгә кайта ала. 363 турист Кытайның Ханьнань утравында яшәргә мәҗбүр, күбесе балалар белән. Людям нужно на работу, многих ждут дети дома, и у всех запланированы уже были отпуска. Туристларны үз отельләреннән Хайко шәһәренә алып китәләр. Анда аларны 3 төркемгә бүлгәннән соң номерларга урнаштыралар. Шуннан башлап халык билгесезлектә кала, очып китүләрне берничә тапкыр кичектергәннәр. Кайбер кешеләрнең хәтта балалары авырый башлый. Күпләрнең инде акчалары бетте, авыручылар да шактый. Һава торышы да сөендермәй. Юеш. Казаннан Кытайга турлар оештыручы Жемчужная река оешмасының Иркутск авиакомпаниясенә бурычы җыела. Шуңа алар рейсларны туктата. Кайбер мәгълүматлар буенча фирма авиакомпаниягә $2 миллион әҗәте тупланган. Хәзер Хабаровск, Чиләбе, Уфа һәм Мәскәүгә дә самолетлар очмый. Гәрчә туроператор сайтында ялга һаман да юллама саталар. Әйтик, 2 кешегә яңа елда бер атна ял итү 70 мең сумга төшәчәк. Туристлардан җыелган миллионнар кая киткән, һәркемнән акча алынгач кайту юлы да түләнгән дигән сүз бит. Хәзер мәсьәләне Россиянең транспорт министрлыгы Росавиация тикшерә. Затянувшиеся неплатежи турфирмы. Жемчужина река турфирмасының җыелган бурычы турында без вакытында Росавиация Россиянең транспорт министрлыгына хәбәр иттек. Очышлар туктатыла дип кисәттек. Әлеге мәсьәлә хакында Рөстәм Миннеханов та белә, зыян күргән туристлар белән Татарстанның Кытайдагы сәүдә икътисад вәкиле очрашкан иде. Әлеге кадрларны без шуннан алдык. Без страховки все надо будет продлить обязательно. Как можно? Двумя способами. Татарстанлылар Кытайдан үз җае белән дә кайта алмый, чөнки виза төркемләп бирелгән. Хәзер хәлне Россия ген консуллыгы да күзәтә. Дипломатлар җирле хакимияттән туристларны кунакханәгә урнаштыруны, ашатуны һәм медицина хезмәте күрсәтүен сорый. Бүген туризм буенча федераль агентлык ашыгыч төстә Росавиация һәм транспорт министрлыгы белән берлектә киңәшмә уздыра. Бүген 363 кешедән тыш Кытайда тагын 200 татарстанлы ял итә, димәк аларны алып кайту мәсьәләсендә хәл итәсе бар. Руслан Хусаинов, Ишат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Туристлар өчен иртәгә Казанда һава торышын әйбәт булсын дип кенә телисе кала, чөнки бүген башкалада көчле кар яуды, кайбер урамнарда иртән бөкеләр 8 балга кадәр җитте, хәзергә 6 бал, узган төндә 6 миллиметрга кадәр кар яуганы, бу айлык норманың 16% тәшкил итә дигән сүз. Шәһәрнең тышкы төзекләндерү комитетыннан хәбәр итүләренчә, бер тәүлек эчендә юл хезмәткәрләре урамнарны 2000 тонна кардан арындырган. Җыештыруга 400-гә якын эшче һәм 300-гә якын махсус техника да чыккан. Республика буенча тагын шуның кадәр үк техника эшли, синоптиклар исә республикада әле тагын кар явуы көтелә, урыны белән буран булачак ди. Казанны каплаган кар Татарстанның Кама аръягына барып җитми, хәбәрчебез Илшат Аюпов хәбәр итә. Шаллыга әлеге циклон килеп җитмәде. Иртәнге яктагына бераз кар төшкәләп алды. Хәзерге вакытта бернинди явым-төшем күзәтелми. Юлларда бөкүләр юк. Юлларны чистарту предприятиесе гадәти режимда эшли. Без исә башка яңалыкларга күчәбез. Мәктәп укучысы сыр җитештерә, декреттагы ханым эт ризыклары пешереп сата, студент үз бизнесын социаль челтәрдә җәелдерә. Татарстанның эшмәкәрлек фабрикасында укып, аны тәмамлаучылар бүген үз проектларын президентка тәкъдим итте. 5 ел эчендә 3000 кешене укытып чыгарганнар, 800-е үз эшен ачкан. Быелгы чыгарылыш нинди тәкъдимнәре белән шаккат тора Гөлназ Сейфетдинова шул хакта.
Кием-салым, сувенирлар да, агач эшләнмәләре, бизәнү әйберләре. Эшмәкәрлек фабрикасы аша узучыларның бизнес-проектлары бу. Этот сыр мой из чисто натуральных продуктов. Сыр яратучы 13 яшьлек Данияр үз бизнесын ачмакчы, әнисенә ярдәм итү өчен. Малай эшмәкәрлек фабрикасында укып чыккач, гаиләдә үзләре өчен генә ясый торган сырны сата башлыйлар. Сөт авылдан, әбидән. 15 кеше даими рәвештә алардан сатып ала. Аның проекты президентны да кызыксындырды. Сколько денег вам надо? Ну, 200 тысяч на оборудование. 200 тысяч. Хорошо. Мы вам поможем 200 тысяч. Ат итеннән чит өстәмәләр кушылмыйча продукция җитештерергә планлаштырабыз. Гөлнара Шәмсиева ат итеннән ризыклар җитештермәкче. Фабрикада укып чыкканнан соң крестьян фермерлык хуҗалыгын рәсмиләштерә. Авыл хуҗалыгы министрлыгыннан грант ота. Хәзер ферма төзиләр. Тик терлек азыгы табу кыенрак. Җир эшкәртеп анда карма әзерләү, аннан соң тегесен эшләү, монысы бөтенесен эшләй алмый. Какую-то специализацию. Надо просто взять на учет предпринимателей, которые нуждаются в кормах, помочь им. Нәфис гимнастика проектында тәкъдим иттеләр укытучылары һәм эшмәкәр Диләрә Ялалтынова үз эше өчен бина эзли. Хәзер 40 укучысы булса, зур спортзалда эшен җәелдергә исәбе. Президент балаларга шөгыльләнү өчен урын табуда ярдәм итәргә ышандырды. Но самое главное, мы не только должны рассказывать, а сопровождать вот эти проекты. Бүген 5 проект күрсәттеләр. Бу эшмәкәрлек фабрикасының 5нче чыгарылышы. 45 меңнән артык кеше монда катнашучылар. Шуның өчен без әйтәбез инде бу проект хәзер нык итеп эшли. Башка регионнарда да, Дагестанда, Калужская область, Нижегородская область. Шуның без әйтәбез инде бу проект киләчәктә дә эшләргә тиеш. Республикада 5 ел эчендә 800дән артык проект гамәлгә кертелгән. Әле дәвамы булачак. Гөлнар Сайфетдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Иктисадның тотрыклы үсеше өчен бүген премьер Дмитрий Медведев Россиянең 40 төбәген бүләкләү турындагы карарга кул куйган. Идел буе төбәкләре арасында иң зур үсеш Татарстанда булып чыга. Россия хөкүмәте шуның өчен 690 миллион күләмендә республикага өстәмә акча күчерәчәк. Күршеләрдән бу исемлектә Түбән Новгород, Пенза, Самара, Ульяновск бар. Хайкәле үзе укыган мәктәпкә карап тора. Бүген Казанның 113нче мәктәбе каршында Россия герое Марат Әхмәтшинга хайкәл ачылды. Ачарга әтисе белән улы килде. Әхмәтшин шушында белем ала. Ул 2016 елның 3 июнендә Сириядәге сугышта хәрби бурычын үтәгәндә батырларча һәлак була. Хатыны һәм 3 баласы кала. 2016 елның 23 июнендә Россия президенты указы белән Марат Әхмәтшинга үзе үлгәннән соң Россия Федерациясе герое исеме дә бирелә. 2017 елда мемориаль тақта элдик мәктәпкә, ә менә бүген шушындый тантана дип әйтимме соң, бүген бюст ачылды Марат исеменә. Бюстның авторы Сюрдюков Михаил Леонидович. Без аңа бик рәхмәтлебез. Татарстанда бүген Ватан геройлары көнен билгеләп үттеләр. Мәңгелек утка чәчәкләр салына. Казан ратушасында исә тантана. Бүген республикада Ватан герое исемен йөртүче 32 кеше яши. Советлар Союзы герое 3, Россия герое 22, социалистик хезмәт герое исемлектә чарадан истәлекле чарадан Алия Хайреддинова. Бүген мәңгелек ут янына геройлар истәлегенә чәчәкләрне хөкүмәт әгъзалары, кадетлар, җиңү волонтерлары салды. 1769 елда Екатерина II изге Георгий Победоносец орденын гамәлгә куя. Ул батырлык күрсәткән сугышчыларга бирелә һәм 4 дәрәҗәдә була. Аларның тулы кавалерлары арасында Михаил Кутузов һәм Барклай де Толли да бар. Екатерина II үзе дә орденга лаек була. 1917 елның Октябрь революциясеннән соң орден бирүгә һәм бәйрәмгә нокта куела. 2007 елда депутатлар истәлекле датаны яңадан кайтару идеясын тәкъдим итте. Тиздән 93 яшын тутыручы Борис Кузнецов бүген дә алгы сафта. Советлар Союзы герое исемен ул 17 яшеннән бирле йөртә. Берничә тапкыр Днепр елгасын кичүе, разведка элемтәсен рәткә китерүе, хәтта яралангач та сугыш кырыннан китмәве әле дә исендә. Без ватаныбызны саклый һәм саклаячак яңа геройлар тукымын үстерүебез белән бик бәхетле. Россия герое Газинур Хайруллин 1995 елны теләмичә генә искә ала. Ул чакта аларның экипажы Әфганстандагы Кандагар аэродромына йөк тикшерү өчен утыртыла. Талиплар кулына эләгеп елдан артык гомерләрен әсирлектә үткәрәләр. Дипломатик юл белән азат ителә алмавыбызны аңлагач, без качу планын курдык һәм аны уңышлы үтәдек. Ватан алдында торган бурычны хезмәт белән үтәүчеләр дә байтак. Минтимер Шаймиев Россиянең хезмәт герое. Ул да бүген залда.
Хәзерге Россия җирлегендә күпме кешеләр яши, геройлар алар берсенә әйткәндә бармак белән санарлыклар. Ул иләйтредем аеруча бер халыкның кыйммәте. Хәзер Татарстанда Ватан герое исемен йөртүче 32 кеше бар. Преданность своей стране и народу герои доказывали, сражаясь в тяжелейших и кровопролитных боях. Бүген биредә һәркемнең батырлыгын искә төшерделәр. Алия Хайретдинова, Андрей Сентальцев, Яңа гасыр каналы. Федерация Советында Татарстан көннәре башланды. Бүген Россия парламентының югары палатасында республиканың социаль-икътисади мәдәни мөмкинлекләре күргәзмәсе ачылды. Комитет утырышларында Татарстанны борчыган мәсьәләләр каралды. Әйтик, федераль кануннар үзгәргәч, Татарстан бюджетына керем кими. Бу исә финансларны реструктуризацияләү шартына каршы килә. Республика дәүләт кредитларын түбән процент белән кайтару мөмкинлегеннән мәхрүм ителә. Безнең депутатлар бу каршылыкны бары тик яңа федераль документ хәл итә ала дип саный. Впервые в практике Федерального собрания Российской Федерации устанавливает такие межпарламентские связи, вертикаль Федерального собрания и горизонтальной связи с регионами, формат дней Татарстана в Совете Федерации заканчиваются не только представлением достигнутого, как я сказал, но и теми задачами, которые предстоит решить вместе с федеральным центром. Татарстан Дәүләт Советында бүген Россия Конституциясе турында сөйләштеләр. Ул 12 декабрь көнне билгеләп үтелә. Хәзер илдә аңа фундаменталь үзгәреш кертү мөмкинлеге турында сүз бара. Бу төбәкләргә дә тәэсир итәчәк диләр комитетта. То есть дело идет к полной унификации и, можно сказать, ассимиляции, что ли. Эш төбәкләрне унификацияләүгә, ассимиляцияләштерүгә таба бара. Һәм чыннан да мондый эш гамәлләргә каршы торырга кирәк. Чөнки бу турыдан-туры Россия Конституциясендә билгеләнгән фундаменталь нигезләмәләргә күз йомуга китерә. Законлылык һәм хукук тәртибе комитеты рәисе Шакир Яһудин әйтүенчә, илнең хәзерге конституциясе төбәкләрнең мәнфәгатьләрен тулысынча чагылдыра һәм федератив дәүләт төзелеше системасына туры килә. Наименование высшего должностного лица субъекта – это, скажем, исключительное полномочие субъекта. Төбәк җитәкчесенең кем дип аталуы ул шул төбәк хукукы. Әгәр дә мондый мәсьәләләр буенча федераль закон белән төбәк нормативлары аерыла, алар бер-берсенә каршы килә икән, бу очракта Россия төбәгенең норматив акты өстен санала. Игътибар итегез, соңгы вакытта Конституция суды кайбер федераль законнарның нигезләмәләрен Конституциягә еш кына туры килми дип таный. Алар еллар буе гамәлдә булган. Республикада мәрҗәни елы бара. Бүген шул уңайдан тарихи продюсер үзәге булдыру тәкъдиме белән чыктылар. Бу мәгърифәтченең хезмәтләрен популярлаштырырга ярдәм итәчәк. Бүген бу хакта Казанда мәрҗәни хезмәтләренә багышланган күргәзмәдә сөйләштеләр. Тулырак Айза Шаймарданов. Күргәзмәдә Шейх хәзрәтнең кул язмаларыннан алып, аның шәхси әйберләренә хәтле, хәттәки таш мәчеткә имам итеп билгеләнү фәрманына хәтле бирдә алынган. Күргәзмәдәге материаллар шул хәтле төрле ки, хәтта алар бәхәсләр дә уята. Мәсәлән, Илдар әфәнде, менә сездән нинди сораулар туды? Бу ревизская сказка, демәк, переписендә. Ул 1834 елга мәрҗәннең атасы Бахаутдин Субханкулов выходец из-за границы дип билгеләнгән. Демәк, инде сорау ничә пала язылган икән. Но моның җавабы да бик гадидер дип уйлыйсы килә. Ул шактый гына узак вакытны белем алып жүргән читилдә, һәм инде шул узак вакытка карап инде канцелярияны выходец из-за границы дип билгеләнгән. Монда мәрҗәнинең талак биргән эшенә суд хөкеменә кадәр бар. Мәгърифәтчене кайсы яктан гына өйрәнмә, сораулар булырга мөмкин, чөнки аның күпчелек әсәрләре бүгенгә кадәр өйрәнелмәгән. Тип хезмәте Мустафа Ахбар әсәре татарчага тәрҗемә ителмәгән. Ни өчен тәрҗемә турында сүз бара? Чөнки аның үз теле бик кыен, борынгы гарәп фарсы сүзләре белән чыгарылган, ләкин ул безнең өчен бик мөһим әсәр. Аны һичшиксез ин беренче итеп тәрҗемә итәргә кирәк иде. Менә фикх, ислам хукукын һәм башка фәннәрне өйрәнгән, бөтен дөньяда танылган галимнәр арасында Шаһабетдин Мәрҗәнине белмәгәннәр юк. Мәрҗәни 30 китап язган, бу тарихи дини хезмәтләр 6000 кул язма әсәрләренең 99% гарәп телендә. Аның үз-үзен тотышы, кыю, тәнкыйди һәм зыялы булуы аерым игътибарга лаек. Тарихчы архив хезмәткәрләре Мәрҗәнине популярлаштыру турында фикер алышты. Шаңтыган тел белән күрсәтергә кирәк. Кешегә кызыксына. Мәрҗәнинең китаплары алар нидер тузаны җыя торган язмалар гына түгел. Алар менә хәзерге вакытта безгә файдалы һәм кирәк булган әйберләр. Татарстан җумһуриятының идеологиясына, аның философиясына көч бирә торган
фикерләр. Бу уңайдан җыенда тарихи продюсер үзәге ачарга тәкъдим иттеләр. Бу урын Мәрҗани кебек шәхесләрнең әсәрләрен популярлаштыру, видео әдәби китаплар рәвешендә бастыруны күзаллый. Айза Шаймарданов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Яшьләр сәясәте көн үзәк мәсьәлә булырга тиеш. Бу хакта біз сезгә алдагы минутлардан соң сөйләрбез. Түбән Камада аларны көчле рухлы кешеләр дип атыйлар. Көчле рухлы кешеләр дип атыйлар. Бу бик тә шатландыра. Рубаха проектының грант акчалары нәрсәгә тотылачак? Бу хакта Түбән Камадан Илшат Аюпов. Елның музыкаль нәтиҗәсе. Елдан ел сайын бу бәйрәм инде камилләшә бара. Болгар радиосы милли музыка премиясын тапшыру тантанасы ничек үтте? Бәйрәм арты фикерләре Хайгөл Бәдретдинов репортажында. Яшьләр сәясәте көн үзәк мәсьәлә булырга тиеш. Бүген бу хакта хөкүмәт йортында Федераль яшьләр эшләре агентлыгы башлыгы Александр Бугаев Рөстәм Миннеханов белән очрашуда фикер алышты. Шәһәр, районнар, предприятиеләрдә яшьләр берләшмәләре булдыру хакында сүз кузгатылды. Шулай ук Александр Бугаев Рөстәм Миннехановка Сочида 2017 елгы Бөтен дөнья студентлар фестиваленең истәлекле медален дә тапшырды. Бүген Россия яшьләре нәтиҗә ясарга Казанга җыелды. Федераль яшьләр эшләре агентлыгы 2 көнлек киңәшмә үткәрә. Катнашучылар Россиянең барлык төбәкләреннән яшьләр идарә органнары өчен актуаль мәсьәләләрне күтәрәчәк. Шулай ук социаль активлык федераль проектын тормышка ашыруын өйрәнәләр. Ул президентның май указларыннан соң Мәгариф милли проектына кертелә. Чараның Казанда узуы очраклы түгел, чөнки Татарстан яшьләр сәясәтен тормышка ашыру буенча илдә беренче урында. Со всеми коллегами из больше чем с 80 регионов. Без монда Россиянең 80-нән артык төбәгеннән килгән хезмәттәшләр белән аралашып фикерләшәбез. Эшкә гомум юнәлешле билгеләү, киләсе елга максатлар кую өчен бу менә дигән мөмкинлек. Без яшьләр белән бер телдә сөйләшергә тиеш. Аларны каян табып була? Әлбәттә, уку йортларына һәм интернетта шушы юнәлештәге проектлар буенча эшләргә кирәк. Әлмәттә яңа ел алдыннан игелекле бүләк акциясе башланды. Район һәм шәһәр оешмалары мохтаҗ балаларга яңа ел бүләге әзерләй. Күп балалы һәм аз керемле гаиләләр, ятим, физик мөмкинлеге чиклеләр районда шундый 57 гаилә бар. Аларда 124 сабый тәрбияләнә. Җитәкчеләр кулыннан декабрь ахырына кадәр һәммәсе бүләк алыр дип көтелә. Түбән Камада физик мөмкинлекләре чикле кешеләрне хәзер көчле рухлы кешеләр дип атыйлар. Аны Рубаха дигән яңа үзәкне оештыручылар уйлап таба. Ул андый кешеләргә эш урыннары табарга ярдәм итә. Күптән түгел бу проект өчен 732 мең сум грантта тотканнар. Дәүрия Якупова тернәкләндерү үзәгендә инде 5 ел социаль педагог булып эшли. Интернат мәктәптә 80-нән артык бала белем ала, 26 өйдә шөгыльләнә. Үзе дә тумыштан церебраль паралич диагнозы белән яшәүче педагог аларның өйләренә барып та белем бирә. Инвалид кешене алырга беркем дә теләмәде. Бик озак эш эзләдем, шуннан соң инде бер мәктәпкә идән юучы булып урнаштым башта. Укып йөздем инде заочно. Әлеге үзәктә үзенчәлекле балаларны тормышка яраклаштыралар. Гадәттә андыйлар арасында талантлар да күп була. Тик менә эшкә урнашу проблема булып кала диләр педагоглар. Да, проблема трудоустройства. Эш табу мәсьәләсе бик авыр. Без 27 ел эшлибез инде. Элеккеге укучыларыбыз белән элемтәдә торабыз. Түбән Камада 5 меңнән артык эшли алырлык физик мөмкинлеге чикле кеше яши. Бүгенге көндә шуларның 30% гына хезмәт куя. Әлеге проблеманы хәл итү максатыннан узган ел шәһәрдә Рубаха оешмасы төзелгән. Аны оештыручы Яна Анисимова әйтүенчә, бу проект бәхетле күлмәк киеп туарга тиеш. Это центр объединения интересов. Оешуыбызга бер генә ел булуга карамастан барлыгы 732 меңлек 2 грант оттык. Оешма көчле рухлы кешеләргә эш урыннары табу белән шөгыльләнәчәк. Рубаха проект тоткан грантлар нәтиҗәсендә Түбән Камада тагын 150 физик мөмкинлеге чикле кеше эш урынлы булыр дип көтелә. Сүз уңайыннан биредә аларны көчле рухлы кешеләр дип атыйлар. Әлеге бинага төзекләндерү уздырылганнан соң ул аларның икенче туган йортына әйләнәчәк ди оештыручылар. Әлеге тузган бинада өлешчә ремонт башланган инде. Тик аннан икенче йорт ясау өчен 80 миллионлап акча кирәк. Яна Анисимова әйтүенчә, шәһәр һәм республика җитәкчелеге ярдәм итә. Киләчәктә ул менә шундыйрак булыр дип күзаллана. Ә яңа күлмәк киеп яши башлау вакыт эше генә. Түбән Камадан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа гасыр каналы. Казанның Калескадагы баскетболчылар командасы эшен уңышлы дәвам итсен өчен яңа мөмкинлекләр эзлиләр. Барс канатлары белән бүген Радик Шаймиев һәм Зенит Казан командасының баш тренеры Владимир Олекны очрашты. Алар уртак хезмәттәшлек турында фикер алыштылар. Баскетболчыларның киләчәге нинди тәкъдимнәрне Илдар Сафиуллин тыңлады.
Олар спорт мейданнарында гына түгел, көндәлек тормышта да тату команда. Бүгенге очрашуга да бергә килделәр. Егетләрне баскетболда җиңү яулау гына берләштермәгән, аларның язмышлары уртак. Вакытны бушка үткәрмиләр, хәзер ярышларга әзерлек бара. Вакыт калмады монда инде, бер ай ярым күнегүләр ясыйбыз, 5 көнгә 5 тапкыр тренировкалар. Узайында безнең. Мәрхәмәтле кешеләр командага матди ярдәм итәргә әзер. Бүгенге очрашуның асылы шул. Бу чарага Радик Шаймиев белән Зенит Казан командасының баш тренеры Владимир Олекна килде. Волейболчыларны күп тапкыр чемпион иткән устаз коляскадагы баскетболчыларны көчле коллектив дип атады. Радик Ментимирович, значит, когда-то давно начали обсуждать тему спорта. Радик Ментимир улы күптән инде спорт турында сөйләшкәндә Барс канатлары командасына ярдәм итәргә теләве турында белдерде. Аларның нинди шартларда шөгыльләнүен карады. Бу гади генә команда түгел, алар инвалидлар. Очрашуга тренер буларак мине дә чакырдылар. Барс канатлары командасы көн сайын күнегүләр үткәрә, ил күләмендәге ярышларда катнашалар. Әле күптән түгел генә алар төмәндә узган турнирдан бронза яулап кайтты. Өстәмә ярдәм аларны җиңүгә канатландырачак. Шанс даем мы всем. Бөтен кешегә мөмкинлек бирәбез. Бер коляскада ярты миллион сум тора. Моннан тышта җиһазлар кирәк. Әлбәттә, командага ярдәм бер кашан да комачауламый. Гыйнвар айында коляскадагы баскетболчылар командалары арасында чемпионат башлана. Барс канатлары бүгеннән үк үз җанатарларын җиңү белән шатландырырга әзерләнә. Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Иң моңлы җырчы, иң яхшы җыр тексты һәм милли музыка үсешенә зур өлеш керткән артистлар бу елларда пирамида күңеләшү үзәгендә Болгар радиосы милли музыкаль премия лауреатларын бүләкләделәр. Сәхнәдә ел дәвамында халык үзе сайлаган җырлар яңгырады. 33 номинация арасында нинди артистлар һәм авторлар җиңү яулауы хакында алдагы материалыбыз. Үзенчәлекле тавыш номинациясендә Ләйсән Гыймаева иң тыңгысыз җырчы Гөлдания Хайруллина быел халыкчан дуэт номинациясендә барлыкка килде. 33 номинация милли премия алучылар тагында күбрәк, чөнки җырчылар белән бер рәттән авторлар да сәхнәгә чыкты. Динә һәм Булат Нигъмәтуллиннар башкарган 3 син җырым композициясе өчен мәсәлән шагыйрь Рамис Әймәт бүләкләнде. Бу аның композитор Марат Мухин белән эшләнелгән беренче җыры гына түгел. Быел темасы да үзенчәлекле җыр һәм аның кеше тормышына тәэсире хакында. Күбрәк бит җырларның тематикасы мәхәббәт, туган як, әнкәй темалары күбрәк өстенлек алса, бу бераз гына үзенең темасы белән дә аерылып торды дип әйтер идем. Шигырьләр генә түгел, музыкага да игътибар зур. Быел инструменталь башкару өчен яшь композитор Эльмир Низамовны бүләкләделәр. Ул юнәлештә мин үзем дә бик күп эшлим, безнең композиторда бик күп эшлиләр. Чөнки ул үзенә бер зур дөнья, музыкаль дөнья. Иң халыкчан автор башкаручы, заманча яңгыраш, тамашачы мәхәббәте номинацияләрне һәрберсендә халык үзе сайлаган җырлар. Шуңа да концертны җылы кабул иттеләр. Дусларым, туганнарым барганнары аларга шул кадәр ошаган, узак булса да, ул менә ник беттәле бу дип кем фикергә калдык дип күбесе кайттылар. Айдар Галимов, Зәйнә Фәрхетдинова, Альберт Асадуллин кебек халык җырчылары да, яшь башкаручыларда. Быел Вахапов фонд артистлары Азат Абитов белән Гөлсинен Абдуллина бүләкләнде. Артистлар өчен бу премия бик мөһим, ди фонд җитәкчесе. Никадәр талантлы булмасын, никадәр популяр булмасын, аны тану, аны хөрмәтләү, аны алкышлау бер вакытта да артык булмый. Айгөл Бәдретдинова, Рәмсил Гарипов, Андерсон Тальцев, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә. ТНВ истәлекле яңа ел кичен төшерә. Сез дә килегез, катнашырга өлгерегез һәм яңа ел төнендә үзегезне ТНВдан карагыз. 17 декабрь Ленин исемендәге Мәдәният сараенда татар эстрадасы йолдызлары катнашында яңа ел концерты. Гүзәл Уразова сезне туган көненә чакыра. 8 гыйнвар Пирамида концертлар залында кызу булачак. Юбилярны котларга дуслары Фирдус Тямаев, Ришат Тухватуллин, Илсия Бадретдинова, әлбәттә Илдар Хакимов һәм башкалар киләчәк. Билетлар шәһәр кассаларында 0+. 11 январьдан 16-сына кадәр Мәскәү шәһәрендә Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр гастрольләре. Казан кунаклары Малый театр филиалы сәхнәсендә үзләренең иң популяр спектакльләрен тәкъдим итә. Билетлар кассаларда һәм интернет шелтәрендә. 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Ул көн якынлаша. 22 декабрь.
Пирамида. Халыкара татар җыры эстрада фестивале. Тагын бер адым. 5-196-196. Генераль партнер Татнефть компаниясы. Партнер Таттелеком ошык акционерлык җәмгыяте. Артистлар күп, ләкин ул берәү. Салават Фатхетдинов Мәскәүдә. 15-16 декабрь көнне көндезге сәгать 2-дә һәм кичке сәгать 7-дә Космос концертлар залында көтеп алабыз. 2 көнгә 4 концерт. Элвин Грей концертларына рәхим итегез. 12 декабрь Баулы, 13 Җәлил, 14 Түбән Кама, 15-16 Әлмәт, 17-18 Азнакай, 19 Актаныш, 20-21 Лениногорск, 23-24 Ныллат. Театр и зрелище, и школа для народа. Будить сердца людей, вот в чем его природа. На путь неправедный он не дает свернуть, он к свету нас ведет, открыв нам правый путь. Габдулла Тукай. 2019 год в России объявлен годом театра. Новогоднее предложение от Канавто. Ваша новая «Лада» в декабре от 369 900 рублей с выгодой до 155 тысяч рублей, либо в кредит от 75 рублей в день. Канавто. Сибирский тракт, 48. Ресторан «Дом татарской кулинарии» рад поздравить вас с новогодними праздниками и представить обновленное меню. Ждем вас ежедневно на Баумана 31/12. Год летит стрелой за годом год. Здесь тебя подарок снова ждет. Ждут подарки, не теряй момент. Приходи, Фармленд. В аптеках Фармленд вас ждут подарки за покупки. И чтобы в новом году хвост крючком, а нос пятачком. Республиканский конкурс красоты «Мисс Татарстан 2019». Кастинг 23 декабря в торговом центре «Мега». Приглашаются девушки от 14 до 23 лет. Телефон дирекции 29 555 49. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Татарстанда салкынча һәм карлы көннәр саклана. Һава торышы турында бераз соңрак. Әлегә сезнең өчен файдалы мәгълүмат. Сыйфатлы һәм арзан шкаф күп телисезме? Данил Майстер моны чынга ашырыр. Декабрь аенда 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил Майстер, Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2 167 166. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк чыгышта. Бөгелмә, Баулы, Азнакайда карлы 7 градус суык. Төньяк чыгышта Түбән Кама, Актаныш, Лабугада кар булу ихтимал, температура 5 градус. Төньякта Минзәле, Әгәрче Минзелевскида төнләдә көндез дә кар яучак, 5 градус суык. Төньяк батышта Орча, Кукмара, Балтачта шулай ук карлы, температура 5 градус. Болгар буе Чүпрәледә булытлы һәм карлы көн көтелә, 4 градуска кадәр салкын булачак. Үзәктә Чиста, Нурлатов, Субайда синоптиклар карлы көн вәгъдә итә, температура 5 градус. Алда көннәрдә һава торышында нык үзгәрешләр көтелми. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Тапшыруның янәшәсе Фармтек клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз Европа стандартлары буенча аденома белән простатитны дәвалау. Казандагы телефон 292 66 77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Дорогие жители Казани, в честь Дня Конституции потребительский кооператив «Семейная копилка» объявляет акцию. Только с 12 по 14 декабря действует программа «Праздничная». 20% годовых сроком на 12 месяцев. А также дарим пайщикам приятные подарки. Подробности по телефону 843 239 17 36. Улица Чистопольская, 55. Һава торышының янәшәсе «Семейная копилка» кулланучылар кооперативы. Вакыт бара кермәгез арта. Казан Чистай урамы 55-нче йорт адресы буенча рәхим итегез. Телефон 239 17 36. Башкалабыз Казанда шулай кар көтелә. Температура 4 градустан 6 градуска кадәр салкын. Көньяк чыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы югары 92%. Җирнең магнит кары тыныч. Тапшыру ахырында сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат.
Доктор Ос медицина үзәге сезгә операциясыз һәм протезсыз, умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итәчәк. Заманча технологияләр, патентланган алымнар белән үз эшенең осталары. Тулы-канлы тормышка кайту бик җиңел. Артрит, артроз, бүсер, операция. Туктагыз, кискен чаралар кулланмагыз. Умыртка баганасы, буыннар авырса, доктор Ос клиникасы белгечләренә мөрәҗәгать итегез. Монда тирә хәрәкәт аппаратының иң катлаулы авыруларын авыртусыз һәм операциясыз дәвалыйлар. Сәламәтлегегез өчен тәҗрибәле табиблар командасы җавап бирә. Заманча медицина җиһазлары белән дәвалау һәм комплекслы игътибар каралган. Безгә килегез. Бирдә сәламәт һәм тулы тормышка кайтырга бик җиңел булуына ышанырсыз.